Хәзер практикалешенә күчәбез. Нәрсә ул саннар язылышының җәенке формасы? Искә төшерик, теләсә нинди унарлы санны цифрларның 10-ның дәрәҗәләренә тапкыр чыгышлары суммасы рәвешендә бирергә мөмкин. Мондый бирелеш сан язылышының җәенке формасы дип атала. Түбәгендәге тигезлекне сез инде экранда күрә аласыз. Икенче сорау. 124 һәм 251 санының эшчәнле санау системасы нинди зурлыклар ул? Унарлы санау системасына күчерик. Җавапны экранда күрә аласыз. Өченче сорау. 1-1-1-0-0-1 икешәрле санын унарлы системасына күчерегез. Экранда күрә аласыз, 57 була. Сезгә балалар, уңышлар телим. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.